Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 26 май дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адрес аша һәм кесә телефоннарының Динле тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Җирле рәсми затлар белдергәнчә, Израильнең Газида йортсыз калучылар сыенган мәктәпкә оештырган һөҗүмендә ким дигәндә 20 фәләстинлинең гомере өзелгән, дистәләгән кеше яраланган. Корбаннар арасында хатын-кызлар һәм балалар да бар, кайберләренең гәүдәләре нык янган. Израильнең 597 көн дәвам иткән геноцид сугышында 53900-дән артык фәләстинле гомерен югалткан һәм 11000-нән артык кеше һаман да җимерекләр астында хәбәрсез югалган. Израиль блокадасы сәбәпле фәләстинләр өчен гуманитар шартлар тагын да начарайганда, дөнья күләмендә ачу нәфрәт тә көчәя. Шул ук вакытта Израиль саклану министрлыгының сугыш бюджеты 4 миллиард 17 миллион доллардан артты. Моның исә агымдагы дефицитның 7 миллиард долларга җитү ихтималы турындагы кисәтүе финанс министрлыгы белән киеренкелекләргә сәбәп булды. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Хакан Фидан Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавровның рәсми чакыруы белән 26-27 май көннәрендә Русия Федерациясына сәфәр ясый. Тышкы эшләр министрлыгы чыганакларыннан алынган мәгълүматкә караганда, Фиданның сәфәр кысаларында Мәскәүдә Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин белән күрешеп сөйләшүе һәм Сергей Лавров белән рәсми сөйләшүләр үткәрүе көтелә. Сәфәрнең көн тәртибендә Төркия-Русия мөнәсәбәтләренең төп башчылары урын ала. Төркия министрының сәүдә, энергетика һәм туризм кебек өлкәләрдәге ике яклы хезмәттәшлекне бар яклап сөйләшүе күздә тотыла. Сөйләшүләрдә шулай ук ике ил арасындагы мөнәсәбәтләрне тагын да тирәнәйтүгә караган адымнар да кузгатылачак. Хакан Фидан Лавров һәм Путин белән үткәрәчәк сөйләшүләр белән бер рәттән Русиянең югары дәрәҗәле рәсми затлары белән дә күрешәчәк. Бу кысада 16 майда Истанбулда оештырылган Русия-Украина сөйләшүләрендә Русия вәкиллеге белән җитәкләгән Владимир Мединский, саклану министры Андрей Белоусов һәм калган югары дәрәҗәле исемнәр белән сөйләшү үткәрүе планлаштырыла. Төркия Африка берлеге белән ныклы бәйләнешләрен Африка көне уңайнан кабат раслады һәм 20 елдан артык дәвам итүче ике яклы хезмәттәшлекне ассызыклады. Төркия тышкы эшләр министрлыгы якшәмбе көнне X платформасында быел без Төркиянең Африка берлегендә күзәтүче статусына ия булуының 20 еллыгын билгеләп үтәбез дип белдерде. Министрлык шулай ук Төркиянең Африка берлегенең стратегик партнерларыннан берсе булуын ассызыклап, без 2026 елда узачак 4-нче Төркия-Африка партнерлык саммитына әзерләнәбез дип өстәде. Соңрак министрлык үзенең рәсми сайтында Африка көне уңайыннан кыйтга илләрен котлап аерым белдерү ясады. Африка көне Африка халыклары өчен тынычлык, тотрыклык һәм үсешкә ирешү, шулай ук халыкара системада лаеклы урын алу теләген чагылдыра дип әйтелде белдерүдә. Төркия бу максатларга ирешү өчен Африка илләренең ышанычлы һәм ихлас партнеры булып калачак дип өстәлде. Белдерүдә Төркиянең Африка белән хезмәттәшлекне тиң партнерлык, каршылыклы ышаныч һәм киң кырлы хезмәттәшлек нигезендә һәм Африка илләре белән якын сөйләшүләрдә тагын да тирәнәйтү тырышлыкларын дәвам итү теләге кабатланды. Төркия һәм Африка байлык, тынычлык һәм тотрыклы хөкем сөргән уртак киләчәк өчен бергә эшләүне дәвам итәчәк дип белдерде министрлык. Африка көнендә Африка берлеге нигез салынуының 62 еллыгын билгеләп үтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ елбашы Дональд Трамп Мәскәүнең атнасагындагы Украинага оештырган зур ракета һөҗүменнән соң Русиянең тулысынча акылдан язуын әйтеп, Русиядагы вазифадашы Владимир Путинны кискен гаепләде. Трамп Путинны тыныч халыкны махсус рәвештә үтерүдә гаепләде һәм Украинаны тулысынча басып алырга тырышуның Русиянең җимерелүенә, таркалуына китерергә мөмкин икәнен искәртте.
Трамп бу конфликтка катнашмаска тырышып, бәрелешне Зеленский, Путин һәм Байден сугышы дип атый. Соңгы Русия һөҗүме 3 ел элек башланган Русия-Украина бәрелешендә иң зур һөҗүмнәрнең берсе буларак теркәлде. АКШ илбашы Дональд Трамп Авропа комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн белән сөйләшүләрдән соң Авропа берлеге товарларына кертеләчәк 50% күләмендәге тамгахана салымын 9 июльгә кадәр кичектерергә ризалашты. Трамп бу кичектерүне бер өстенлек дип бәяләгән булса, фон дер Лейн гадел килешүгә ирешү өчен тиз һәм катгый сөйләшүләр алып барырга сүз бирде. Бу адым АКШ белән Авропа берлеге арасындагы сәүдә киеренкелекләрен вакытлыча йомшарту буларак бәяләнә. Әмма тамгахана салымнары һәм тәртипкә салуларга кагылышлы иң мөһим каршылыклар дәвам итә. Пакистан кыю технологик адым ясап 2000 мегаватт күләмендәге электр энергиясен биткоин операциялары һәм ясалма интеллект мәгълүмат үзәкләренә юнәлтәчәк. Бу хакта илнең финанс министрлыгы хәбәр итә. Пакистан крипто шурасы җитәкчелегендә башкарылачак бу проект артык энергияны файдалану, югары технология өлкәсендә эш белән тәэмин итүне арттыру һәм халыкара инвестициялар җәлеп итүне максат итеп куя. Тарифларның үсүе һәм кояш энергиясендәге үзгәрешләр фонында бу план калдык энергияны акчага әйләндерүне һәм илнең технологик манзарасын яңадан шәкилләндерүне күздә тота. Төркиянең Фенербахче Беко баскетбол клубы дулкынландыргыч финалда Монаконы 81-га 70 исәбе белән җиңеп, Төрек һава юллары Евролига тарихында чемпион булды. Истанбул командасы Нигел Хейс һәм Марко Гудиричның зур уңышлары һәм искиткеч уен белән һәркемне таң калдырды. Тренер Сарунас Ясекевичның стратегик җитәкчелегендәге Фенербахче берничә Евролига чемпионлыгына ия бердән-бер төрек клубы буларак тарихи уңышка иреште. Бу җиңү Төркия баскетболы өчен мөһим борылыш ноктасы булды. Фенербахче берничә тапкыр Авропа лигасы чемпионы булган бердән-бер төрек клубы титулына ия булды. Шулай ук сезонның башындагы авырлыклардан соң иң югары дәрәҗәгә күтәрелеп, онытылмас сезонны җиңү белән тәмамлады. Истанбулда һәм башка шәһәрләрдә котлау чаралары дәвам иткәндә, клуб рәсмиләре һәм тарафдарлар бу җиңүне шыдамлылык, команда рухы һәм Фенербахченың Авропа сәхнәсендәге абруеның артуы дип бәяләде. Үз тарихына икенче йолдызын истәгән клуб хәзер киләсе сезоннарда кыйтганың төрле почмакларында үз өстенлеген дәвам итәргә ниятли. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Яңа меңьеллыкның беренче ширегендә булган вакыйгаларга күзәтү. Америка Кушма Штатларында полициянең көч куллануы ил күләмендә ризасызлык дулкыны күтәрелүенә китерде. 2020 елның 25 маенда Миннеаполис шәһәрендә ялган акча хәбәре алганнан соң бер кибеткә килгән иминлек хезмәткәрләре кара тәнле Джордж Флойдны эләктереп бугаулый һәм җиргә яткыра. Тирә-юньдәгеләр кулга алу вакытын кесә телефоннарына төшереп тора. Анда полиция хезмәткәре Джордж Флойдның бик күп тапкыр сулый алмыйм диюенә карамастан 8 минут 46 секунд буе муйнына тизе белән бастырып тора һәм бу аның үлеменә сәбәпче була. Флойдның полиция көч куллануы нәтиҗәсендә тынсыз калып үлүен күрсәтүче кадрлар башта социаль медиада, аннары телевидениедә чыга. Бу ил күләмендә кара тәнле һәм латин чыгышлы америкалыларның баш күтәрүе һәм урамнарда ризасызлык чаралары үткәрүенә китерә. Көннәр буе дәвам итүче протестлар Нью-Йорк, Бостон, Лос-Анджелес һәм башка бик күп шәһәрләрдә талаулар, тәртипсезлекләр һәм полициягә карата һөҗүмнәргә әверелә. Шуннан соң шәһәр үзәкләрендә комендант сәгате кертелә. Флойдның үлеменә сәбәпче булган полиция хезмәткәре кулга алына, шунда булган 4 иптәше эштән чыгарыла.
Америка Кушма Штатларында 2024 елның 30 майында тәүге тапкыр элеккеге ил башы җәза мәхкәмәсендә гаепле дип табылды. 2017 елның 20 гыйнварында ил башы кәнәфиенә утырган Дональд Трампка карата 2021 елда вазифасыннан киткәннән соң Нью-Йоркта дәгъва ачылды. Анда Трампның ил башы булганга кадәр ширкәтенең сәүдә теркәүләрен, шәхси чыгымнарын түләү өчен 34 тапкыр фальсификацияләве алга сөрелә. Трамп үзенә каршы Демократ партиясенә якын мәхкәмә рәисләре һәм прокурорларның сәяси ау алып баруын белдерә. Хөкем итү нәтиҗәсендә мәхкәмә миллиардерны гаепле дип таба һәм бу карарны аны шәхси эшенә терки. Тик җәза Дональд Трампның икенче тапкыр Ак йортка керүен киртәли алмый. Америка Кушма Штатларында 1974 елда илбашы Ричард Никсонның вазифасыннан китүе белән төгәлләнгән Уотергейт җәнҗалы артындагы серле шәхеснең кем булуы 2005 елның 31 маенда ачыкланды. Әлеге вакыйганы тикшергән журналистлар Карн Бернстайн һәм Боб Вудвардка мәгълүмат җиткергән һәм тирән тамак дип йөртелгән FBI вәкаләтлесенең исеменең Уильям Марк Фелд икәнлеге бер журналда языла. Ул чакта әлеге шәхес FBI җитәкчесе урынбасары булган. 91 яшенә җиткән Фелд бу сүзләрне раслый. Журналист Боб Вудвард та хәбәрнең дөрестлеген әйткәннән соң 30 елдан артык сакланган сер ачыла. Дөньяның иң биек тавы Эверест урнашкан Непалда 2001 елның 1 июнендә булган үтерү зур шок китереп чыгара. Патша сараендагы бер мәҗлес вакытында тәхет принцы Дипендра коралдан ата башлый. Әтисе Непал патшасы Бирендра һәм әнисе Айшварияны да кертеп, патшалык гаиләсенең 9 әгъзасын үтергәннән соң ул үз-үзенә кул сала. Бу хәл тиз арада илдә режим бәхәсләре китереп чыгара. 7 елдан соң 2008 елның 28 маенда Непал ассамблеясы 240 ел дәвам иткән шах хакимиятен бетереп, җөмһүрият игълан итә. Индонезиянең Ява утрауы 2006 елның 26 маенда көчле җир титреүдә җимерелде. Җир өслегенә бик якын булган 6,3 балл зурлыгындагы зилзиләдә 5800 кешенең гомере өзелә, 38 мең кеше яралана. Афәт 600 мең кешене йортсыз калдыра. Салкын сугыш чорында дөньяның дипломатия тарихына исемен яздырган поляк милләтеннән булган Америка дипломаты һәм сәясәт белгече Збигнев Бжезинский 2017 елның 26 маенда вафат булды. АКШның элеккеге илбашы Линдон Джонсонның тышкы сәясәт киңәшчесе булган. Аннары илбашы Джимми Картерның милли иминлек киңәшчесе вазифасын башкарган шәхес коммунизмга каршы булуы белән таныла. Сәяси эшчәнлеге чорында Мисыр белән Израиль арасында мөнәсәбәтләрнең җайга салынуы һәм Кемп Дэвид килешүе имзалану, Кытай белән Америка арасының нормальләшүе, атом төш коралларының шикләнүе, Иранда шах режимының җимерелүе, Советлар белән Әфганстан сугышы шикелле бик күп вакыйгада Збигнев Бжезинский роле була. Мен еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәк язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында Гаркын дәдә турында сүз алып барырбыз. Гаркын дәдә 13-нче гасыр башларында Анадолуга Хорасаннан килгән изге булып саналучы кешеләр кәрваны җитәкчеләреннән берсе. Ул Анадолуның исламлашуы һәм төркиләшүендә тәэсирле роль уйный. Төркилекне яратучы суфый була. Аның тормыш хикәясе Хорасаннан алып Анадолуга кадәр сузыла. Гаркын дәдә Хорасан якларыннан Анадолу җирләренә килгән төрекмән дәрвиш буларак таныла. Угызларның 24 кабиләсеннән берсе булган Каркын җәмгыяте лидеры һәм төрек суфыйлыгында Вефаия дип аталучы мәктәпнең төрекмән җитәкчесе. Халык арасындагы риваятләргә күрә Хорасаннан көнбатышка юнәлгән угыз төркемнәре белән башта Иранның Кирман районына, аннан 1180 еллар азагында Анадолуга килеп җитә. 13-нче гасырның беренче чирегендә Көньяк-Көнчыгыш Анадолуга урнаша һәм үз тирәсендә йөзләрчә укучы җыя. Гаркын дәдә турындагы сүзләр аның Хорасан изгеләре арасында аермалы урын алып торуына ишарәли. Шул рәвешле Эльван Челебинең мәсьәлә белән бәйле мәшһүр әсәрендә ул вакыттагы төрек хөкемдары Аладдин Кейкубат I-нең Гаркын дәдә мөгъҗизаларын күреп үзенә 17 авылны вакыф итеп бирүе яза. Гаркын дәдәнең иң игътибар җәлеп итүче сыйфаты төрки булуы һәм төркилекне яратуын ислам суфыйлыгы белән берләштерүе. Ул исламдагы яхшы мөгамәләне төрек мәдәниятенең теле һәм традицияләре белән берләштереп төрекмәннәр арасында җәйде. Күчмә халык булган төрекмәннәрнең үз телләрендә сөйләшүче һәм аларның тормыш рәвешен алып баручы дәрвишләрне тагын да җиңел кабул итүен беләбез. Гаркын дәдә дә әңгәмәләрендә төрекчә сөйләшеп, элекке төрки гадәтләрне ислам кыйммәтләре белән очраштырып, төрекмәннәрнең күңелен яулады. Ул җитәкләгән Каркын кабиләсе Анадолуның аеруча көньяк-көнчыгышында исламиятның һәм төрки мәдәниятының тамыр җәюендә төп роль уйнады. Бүгенге көндә дә Төркиянең шактый вилаятендә Каркын исемле авыллар бар. Бүген Гаркын дәдә үзәге әгъзалары Төркиянең шактый урынына таралган күп кешеле суфый төркеме булып яши алар. Тарихи чыганаклар бу үзәккә бәйле төрекмән җәмгыятьләренең гасырлар эчендә Анадолуның көньяк-көнчыгышыннан Урта Анадолуга, хәтта Сүрия белән Гыйракка кадәр сузылган географиягә җәелүен күрсәтә. Диярбакыр, Малатия, Чорум, Газиантеп кебек шәһәрләрдә Гаркын дәдәнең ыныгчыкларын күрергә мөмкин. Бу җәмгыятьләр бабаларыннан мирас итеп калган үзәк тоту мәдәниятен нәселдән-нәселгә күчергән, Хорасаннан килгән төрек ислам ышану һәм гырыф-гадәтләрен саклаган. Бүгенге көндә бу суфый лидерның исеме академик мәкаләләрдә телгә алына һәм Галәви Бекташ үзәкләре хәтерендә яши. Хорасаннан килгән һәм төркилекне яраткан Гаркын дәдә төрки тел, төркилек һәм милләтенә хезмәт күрсәтә. Аның мирасы бар төрки дөньяның уртак мәдәни хәзинәсенең бер өлеше. Гаркын дәдә исемен һәм өйрәткәннәрен яшәтү бу җирләргә нигез салучыларны онытмау дигән сүз. Бүгенге көндә аларның мирасчы нәселләре буларак Хорасанның бу изге дәрвишен хәтерләү мөһим. Чөнки аны искә алу Анадолуны мәңгелеккә төрек ислам йорты итеп кылган кыйммәтләрне яшәтү ул. Шул рәвешле милли берлек һәм кардәшлек тә һәрвакыт көчле булачак. Хөрмәтле тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәк язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшыру тизмәбезнең киләсе чыгарылышында очрашканга кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары.
Мактарам таңышар. Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki topçuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Kazan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qo'shimtasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshila. Yorti soatlik topshirig'imizning quvvatlawun Turkiya ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kunchig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yarışlari bilan 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifasi osha Vot West radio kanalidan tinglaysiz. Әлегә biz sizni bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuv qadar.